Камал театрында премьералар эстафетасы дәвам итә. Бүген Җәүдәт берлән Зибәрҗәтне карыйбыз. Әлеге пьеса Татар театрының 110 еллыгына багышлап язылган иде. Менә инде хәзер 120 еллыгына багышлап ул куела. Һәм анда бик күп безгә таныш булган дөнья драматургиясе, татар драматургиясе, рус драматургиясеннән ниндидер сәламнәр дип әйтергә кирәк, шундый өлешләр бар. Монда куелуы беренчедән шул театрның күркәм датасы, юбилее туры килүе һәм труппада бүгенге көндә консерватория бетергән, музыка көллияте бетергән безнең инде чынлап торып җырлый торган артистларыбыз бар, аның уйнарлык артистлар бар. Авторын әйтмичә, бу борынгы пьеса дип, менә 100 ел элек язылган пьеса дип, шундый кызыктыру чарасы уйлап чыгарга дигән исәп бар иде. Ләкин хәзер инде ул мөмкин түгел, чөнки ул калептә куелды, һәм китапта чыкты. Бу минем яңа бинада яңа ролем, шуңа күрә вакыйга буларак, әлбәттә, минем өчен бик әһәмиятле. Яңа театрда, яңа сәхнәдә, яңа драматургиядә, монда бит мәгълүм Илгиз әфәнде Зәйниев ул үзе автор, үзе куючы режиссер да. Мәхәббәт булса, ул саф булсын. Мөнәсәбәтләр булса, ул ихлас булсын. Инде социаль якларга кагылганда, әйтик, ул ике яклы юл булырга тиеш, беренче прогресска алып барса, ләкин без үзебезнең нигезләребезне югалтырга тиеш түгел дигән фикер монда ята. Чын күңелемнән сөенеп кабул иттем бу рольне. Бигрәк тә без Рамил белән бергә бу рольне бергә ирле хатынны уйныйбыз. Ул бигрәк тә күңелле күренеш булды минем өчен. Бик матур спектакль. Без монда бу 20нче гасырның башлары бит инде. Безнең анда экранда да ул күренештә дә анда безнең эрете күренешләр була, атлар да шауып китә, урамнар, безнең элекке урамнардан да чагыла, бик матур күренешләр. Шуңа күрә тамашачыбызга бик кызык булыр дип уйлыйм. Үземне спискта күргәч, приказда мин бик сөендем. Рольне башта укып чыккачтан шаккаттым сүзләрнең күплегенә. Нары инде ничектер көннәр үтә бара, ничектер ятланды. Холкы ягыннан ул анда усаллык та бар. Анда ниндидер хыялыйлык та бар дип әйтик, чагыла. Анда бит инде укытыңыз, мылар, теге башта авыр кебек иде, аннары үземдә кемгә дә булсам да эндәшкәндә, или сөйләшкәндә үземнең теге тормыш иптәшемә дә шулай торып теге СМСлар яза идем дип әйтик инде.